Тастырның иң яхшы сыйыр саучысы Гөлбика апа Кәримова бу. Тумышы белән Теләче районының Үзәк авылыннан 7 еллык мәктәпне бетергәч фермага эшкә урнаша. Ул вакытта әле терлекләргә ашау сала торган роботларда, сау машиналарда булмый, кул белән савалар. Тик Гөлбика апа эштән курка торганнардан түгел. 1968 елда район алдынгысы булып таныла. Һәр сыйырдан елына 5000 килограммнан да кибрәк сөт саумаска дигән йөкләмә алдым. Әйткән сүземдә тордым. 1971 елда аңа социалистик хезмәт герое исемен бирәләр. Ленин ордены белән бүләкләнә. 1982 елда СССРның дәүләт премиясына лаек. Бүген ул Тастырның 100 еллыгы медален алды. Аның исеме хәзер Татарстанның авыл хуҗалыгы тармагын үстерүгә керткән шәхесләре китабында. Әлеге басманың беренче нөсхәсен бүген президентка Гөлбика апа тапшырды. Еллар матур килсен, киләчәктә дә шундый зур уңышларыбыз булсын. Рәхмәт сезгә. Тырышып эшләп республика икмәгенә зур өлеш керткән районнарны президент бүген аерым атады. Самый большой намолот зерна обеспечили Буинский 228 тысяч тонн, Арский 215 тысяч тонн и Тетюшские районы 205 тысяч тонн. Аплодисменты. Ел әйләнәсе ялсыз эшләүче хезмәткәрләр бүген хөрмәткә кинәнә. Әйтик, Балтач районыннан яңа тормыш җәмгыяте тракторчысы Шамил Гыйльманов Татарстан алдындагы казанышлары өчен орден белән бүләкләнде. Авыл хуҗалыгы хезмәтчеләренең гомуми саны Татарстанда 60 меңнән артык. Иңнәре бүген шушы залда. Атказанган механизатор, терлекче, агроном, мал табибы, зоотехник, республика авыл хуҗалыгы тармагының ил күләмендә телдән төшмәвенә шушы хезмәткәрләр сәбәпче. Аграр тармак күп еллар эшләгән, тавантлы җитәкчеләребездән команы үстерүгә хезмәт иткән министрлык белгечләреннән башка бүгенге уңышларга ирешә алмас иде. Соңгы 12 елда иң зур уңыш быел Татарстан кырларыннан 5,4 миллион тонна икмәк җыеп алдылар. Терлекчелектә дә уңышлар мактанырлык. Сөт җитештерү буенча илдә беренче, ит буенча 8нче урын. Рөстәм Минхановны авыл хуҗалыгындагы иң заманча техника белән дә таныштырдылар. Обновлениелар безнең Рөстәм абый был новый ВИК с 2020 года, новые колеса 38 радиуса. Бурычлар да зурдан. Цифрлы технологиялар хисабына нәтиҗәлелекне, экспортны арттыру, фермерлык эшчәнлеген киңрәк җәелдерү. Үз эшен, җирне яратучы мондый кешеләр булганда, аларның шынга ашасына шик юк. Рәмзилә Гафиятуллина, Яңа Гасыр каналы.